Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Корос фольклоры театры ансамбле Наил Гайтбайдың «Авылга кызлар келде» спектакль менән Учалы, Әбиялил райондары буйлап гастрольдәргә сыга. Бұл комедия кызларның авылдардан күпләп китүе, егетләрнең шул аркылы кәләш ала алмавы, балалар тумауы, мәктәптәр ябылуы, авылдарның корыуы хакында. Бұл әсәрдәге ерекле авылынан Мәстүрә инәй нисек итеп үз авылын хаклап алып калды икән? Рольләрне башкаралар: Элия Әбдрәшитова, Азамат Нургалин, Нәркәс Миңлебаева, Инсаф Хужабергәнов, Гөлназ Гатаулина, Илһам Тиләүбаев, Гөлнур Зөлмөхәмәтова һәм Гүзәлия Минебаева. Безнең етәкчебез режиссер Башкортстан Республикаһының Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәре театры актеры, йырсы Илнур Флюр улы Лукманов. Шулай ук мәктәп укучылары менән айрым очрашулар үткәрү, уларны Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты менән якындан таныштыру, үзебезнең уку йортына ялеп итү төп максаттарыбызның берсе булып тора. 14 май 20 сәгатьтә Әбиялил районы Ташбулат авылында, 15 май 20 сәгатьтә Әбиялил районы Байым авылында, 16 май 21 сәгатьтә Учалы районы Кобагош авылында, 17 май 20 сәгатьтә Учалы районында Комсомольск касабаһында көтеп калыгыз. Барыгыз да яхшы кәефтә, онытылмаслык тәэсиратларга күмелеп, дәртләнеп кайтырһыгыз дип ышанабыз.